5-нче мәктәп янында бүген гадәти булмаган җанланыш. Белем бирү учреждениесендә ничә айдан соң кабат укучылар тавышы ишетелә. Ләкин алар саны күп түгел. Һәр мәктәп билгеләнгән вакытка килә һәм укучыларын кертеп җибәрә. Дистанцион белем алудан соң имтихан тапшыру үзенчәлекле ди укучылар. Үйдә әзерләнергә булгач, ул инде теге бөтен әзерлек синең үз өстеңә төшә. Анда укытучылар юк. Һәм син бу эшкә тагын да зуррак ответственность белән киләсең. Ишек төбендә үк барлык куркынычсызлык чаралары күрелә. Укучылар арасында дистанция саклана, кулларда перчатка, йөзне битлек каплый. Ишектән элеккечә тиз генә кереп китеп булмаячак. Тән температурасын үлчәп, кулларны зарарсызландырып кертәләр. Бина эчендә күп итеп бактерицид яктырткычлар куелган. Һәр аудиториядә 9 укучы гына булачак. ЕГЭ проводится в особых... Бердәм дәүләт имтиханы үзенчәлекле шартларда уза. Имтихан вакытында биремнәр саны да үзгәртелмәде. Имтихан биргән вакытта балалар битлексез һәм перчаткаларсыз булачак, ә оештыручылар киресенчә санитар кагыйдәләрне тулысынча үтәячәк. 6-7 рус теленнән 10 июльдә профильле математикадан бердәм дәүләт имтиханнары 22 июльгә кадәр дәвам итә.